Гомумән сәфәр бик тә кызыклы булды. Миңа бик тә ошады. Әлбәттә, менә белем алырга килүчеләр, әлбәттә инде аларны укучылар, балалар дип кенә аерырга кирәкми. Гомумән татар милләте белән кызыксынучылар, татар мәдәнияте, татар тарихы, татар теле белән кызыксынучылар. Гомумән дәресләрне мин инде әйтеп узган идем. Татар теле, татар әдәбияты һәм татар тарихы буенча бирдем. Килүчеләр күп булдымы соң дәресләргә? Әлбәттә, менә килүчеләр дигәндә инде кызыксынучылар күп дисәм дә, ләкин килүчеләр азрак булды кызганычка каршы. Әлбәттә, төрле сәбәпләр бар. Беренчедән, мәгълүмат таралып бетмәде диделәр. Владимир шәһәре буенча тиз арада гына хәл ителде, чөнки минем килүем. Ләкин шулай да инде менә балалар төркемендә безнең 5-6 бала җырды. Олылар төркемендә инде әлбәттә алар күбрәк 7-8 кеше йөриләр иде. Гомумән иң пассивы һәм алар 4 кенә кеше йөрделәр, алар яшьләр төркеме иде. Менә гомумән Казаннан килгән бер татар укытучысы буларак, андагы Владимир шәһәрендәге татарларның тормышын ничек күз алдына китердең син? Шул ук татар телен, татар тарихын, татар әдәбиятын укырга өйрәнергә йөрүчеләр шул ук төркем мәчеткә дә йөри. Алар шулай ук мөселманнар, дин белән кызыксыналар, шулай ук татар теле белән, мәдәнияте белән, гомумән милләткә битараф булмаган кешеләр алар. Аларның әлбәттә үзләренең фикерләре бар татар теле турында, алар татар телен өйрәнергә телиләр һәм әйтергә кирәк шуны, аларның гомумән кызыксынуы әдәби тел. Чөнки безнең татар теле диалектларга таркалгач, татарлар да безнең дөньяга таралган татарлар бер-берсен аңламыйлар кызганычка каршы. Менә әдәби тел булса, бөтен кеше дә әдәби телдә сөйләшсә, безнең татарлар бер-берсе арасында яхшы гына аңлашалар иде. Булат, менә хәзер татар галимнәренең фикеренең күбесенең фикеренә күрә читтә яшаган татарлар алга таба юкка чыгып бетәргә мөмкин дигән бер куркыныч бар дип әйтәләр. Ничек күз алыйсың? Владимир шәһәрендәге татарлар юкка чыгарга мөмкинме? Беренче, бәлки 10 елдан соң. Миңа калса, юкка чыкмаслар, дөресен генә әйткәндә, чөнки тарих бәрбер үзенең тарихта һәр кемнең, һәр кешенең, һәр халыкның урыны бар. Һәм ул урынны бер кеше дә алыштыра алмый. Төрле сәясәттә, төрле без бетәбез дигән уйларда, төрле заманында барган вазгыятьләр дә моңа сәбәп булып тора алмыйлар. Чөнки телебез бетүгә таба барса да, халык, милләт буларак без бетмәбез әле, Алла бирсә. Булат, менә син үзең шушы Владимир шәһәренә барып, үзеннән керткән укыту өлеше белән андагы татарларның тормышына ничектер бер ярдәм иттең, аларны алга җибәргә өндәдең дигәндәй нәтиҗәсе булдымы синеңчә? Миңа калса, әлбәттә, үзеп менә нәтиҗә булды, нәтиҗә менә шушы дип күрсәтә алмыйм. Ләкин алар инде оештыручылар, шундагы бәхет дигән оешманың оештыручылары үзләренең әйтүләре буенча, әлбәттә, бу зур нәтиҗә булмаса да, бу олы юлга бара торган бер сукмак диделәр алар. Димәк, сукмак салынды, шул сукмак арасында юл бетмәсен, шул сукмак киләчәктә зур юлга әверелсен дип калдылар алар. Алга таба да укытучыларны чакырачаклармы икән Казаннан? Нәрсә әйттеләр? Алла бирсә, аларның андый фикерләре туды. Киләчәктә дә үзләрендә татар теле укытучысын булдырып, махсус штат барлыкка китереп, анда укытучы алып, балаларга татар теле укытырга. Татар теле, әдәбият һәм тарих. Менә Идел яшьләр үзәге белән дә әйтергә кирәк. Идел яшьләр үзәге шулай ук регионнардагы татарларга ярдәм итә. Һәм миңа калса, менә без үзебезнең хезмәткәрләр, үзебез үк аның хезмәткәрләре булып торгач, миңа калса, без Владимирга гына түгел, башка регионнарга да, әгәр аларга ярдәм кирәк булса, менә инде Владимирдагы кешеләр әйткән кебек, сукмак барлыкка китерергә, без аларга ярдәмгә килә алабыз, сукмак барлыкка китергә. Ләкин инде юлны, әлбәттә, анда яшәгән төп халык, үзләре шундагы кешеләр юлны инде әлбәттә аларга үзләренә салып бетергә кирәк булачак.